Конкурста зона турында җиңү яулаган 4-нче сыйныф укучылары катнашты. Укучылар төрле яклап сәләтләрен күрсәтте, белем һәм осталыклары буенча көч сынашты. Казанышларын туплаган портфолио тапшырдылар. Жюри тарафыннан алар алдан каралды. Конкурс өчен бик нык тырышырга кирәк, белем алырга, нык укырга кирәк. Мин бу бәйгегә бик тырышып әзерләндем. Мин бүген бүтән сәләтләремне күрсәттем һәм үземнең җиңүемә ышанам. Гомуми культура дәрәҗәсен, шәхси сыйфатларны, шөгыльләрне күрсәтү өчен укучыларга артистлык осталыкларында эшкә җигәргә туры килде. Укучылар яраткан дәресләренә реклама ясадылар, һөнәрләр буенча әзерләгән проект эшләрен якладылар, белем дәрәҗәсен күрсәттеләр. У нас есть сила таланта, артиста, поэта, певца, музыканта. Ел укучысы исеменә лаек балалар туган ягыбызның тарихы, аның истәлекле урыннары, мәдәнияте, үсеше турындагы мәгълүматларны белергә, мәшһүр кешеләре турында хәбәрдар булырга тиеш. Мондый белемне укучылар тәрбия сәгатьләрендә, дәреστән тыш чараларда ала. Бирем өстәмә әзерлекне, тормышта актив булуны, туган җиреңне ихластан яратуны да таләп итә. Ел укучысы муниципаль бәйгесе инде ул традициягә әверелгән бәйгеләрнең берсе булып тора. 10 финалист, 10 укучы төрле мәктәпләрдән үзләренең көчләрен сынашачаклар. Истә калдыру сәләте, грамоталылыкта сыналды бу конкурста. Блиц турнирда укучыларга белемнәрен тиз арада күрсәтү шарты куелды. Конкурста катнашыр өчен укучы иң беренче белемле булырга, төпле белемле булырга тиеш. Яңадан инде ул һәр яклап кызыксынучан булырга. Һәм әлбәттә инде аның һәм укуда, һәм башка юнәлешләрдә зур уңышлары булуы шарт. Ел укучысы исемен йөртү укучыдан зур җаваплылык сорый. Быел ел укучысы исеменә Мөслим лицее укучысы Зәмирә Мирзаханова лаек булды. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.